Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган тел белгече, филолог, филология фәннәре докторы, Россияның һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе академик Мирфатых Зәки улы Зәкиев. Мирфатых абый, исәнмесез? Исәнмесез. Мирфатых абый, мин сезнең мактаулы исемнәрегезнең инде берничәсен генә атадым тамашачыларга. Аларны саны китсәң, шактый вакыт кирәк булыр иде. Менә үзегезнең күңелегезгә дип әйтик, эшчәнлегегез һәм тормыш юлыгызда шушы алган дәрәҗәләрнең кайсы аеруча якын бармы? Сез аларның барысын да хәтерлисезме ул исемнәрнең? Барысында хәтерлим мин аларны, ләкин санап чыга башласаң, ялгышуым да мөмкин. Шулай да иң зур бүләкләрне мин инде Россия Федерациясыннан алган бүләкләр дип саныйм. Аннан соң Татарстан хөкүмәте берничә бүләк бирде. Үзем эшли торган фәннәр академиясыннан шактый бүләкләрем бар. Шуның өчен менә шул мине бүләкләгән оешмаларның дәрәҗәләренә карап, үземнең бүләкләрнең дәрәҗәсен билгелим инде. Дөресме, юкмы? Дөрестер дип уйлыйм. Менә сезнең өчен ул дәрәҗә, бүләк нәрсә ул? Менә ул күңел тынычлыгы бирәме ул? Эшләргә дәрт өстиме ул? Кешеләр арасында абруйны күтәрә, шул дәрәҗәне күтәрер өченме? Ничек аңлыйсыз сез аны? Эшләүчеләр минем тирәдә дә күп, башкалар тирәсендә дә күп. Шуның өчен зур коллективтан аерым кешеләрне шулай яхшы эшли дип бүлеп чыгару, ул инде үзенә күрә бер бездә кабул ителгән тәртип, һәм бу тәртипне дөрес дип табам мин. Менә шуның өчен үзем дәрәҗәсендә булган кешеләр арасыннан аерып алып бүләкләгәндә, билгеле дәрәҗәдә инде күңел күтәрелеп китә. Бу табигый хәл, һәр кешенең шулай булырга тиеш инде ул. Менә бүләкләделәр дип үпкәләп йөреп булмый бит. Шуның өчен бүләк һәм бүләкләрнең дә әнә шул дәрәҗәсе бүләкләгән оешманың дәрәҗәсенә карап билгеләнә. Әйтегез әле, сез үзегезнең хезмәт юлында тиешенчә бәяне алдым дип әйтә аласызмы бүгенге көндә? Әйтә алам, тиешенчә. Бұлай эшләргә дә тырыштым инде, күп хезмәт куярга тырыштым. Һәм минем хезмәтне һәр вакыт шундый күрә белеп, күреп, аңар югары бәя биреп тордылар җитәкчеләр. Мин моңарга бик риза, һәм җитәкчеләргә дә шуның өчен рәхмәт кенә әйтәм. Мирфатых абый, менә сез безнең тапшыруга килгән кунаклар арасында иң өлкән кешеләрнең берсе. Инде субханалла, сез инде 93 яшь белән барасыз, ялгышмасам. Менә шушындый матур, озын гомерле булу, ул безнең һәм озын гомерле кешеләр, бигрәк тә безнең илдә, Россиядә дип әйтгәндә, аеруча соклану хисләре уяталар. Ни өчен дигәндә, әле без инде уртача гомер озынлыгы белән бик мактана алмыйбыз. Инде менә шушындый озын гомерле кешеләр алар һәр вакытта күз уңында булдылар. Сезнең мисалга килгәндә, ялгышмасам, сез менә шушы матур үз акылыгыз белән үз аягызда шушы яшьтә матур итеп яшәүнең сирен йогада күрәсез. Менә бу бит инде сезнең яшьлек чорларында әле йога дигән төшенчә ул бит әле безнең системага, совет системасына ул кадәр кирмәгәндә булгандыр. Менә ничек ул сезгә килде? Сез аңа ничек мөрәҗәгать иттегез? Сезгә нинди этәргеч булды менә шушы күнекмәләрне ясарга? Менә шундый авыр эшләр эшләп йөргәндә мин кинәт кенә авырып киттем. Ягъни ул сезгә йөрәккә тискәре йогынты ясады. Прединфарктный состояние дигән шундый диагноз куйдылар. Әйттеләр, мындай авыру белән кешеләр озак яши алмый, турыдан-тур әйттеләр инде. 1-2 елдан шул я туалетка кергәч, я башка җирдә, я урамда барганда җыгылып үләләр бу авырудан. Шуннан минем дачада, Займышчы дигән җирдә дачам бар иде. Минем күршедә
bir şuндый авторитетлы врач тора. Доктор ул үзе Рахлин деген. Шуның белән киңәштем кирәп дачага барып. Ул әйтте, бу авыр чынлап та шундый, син озак яшәмәскә мөмкин, ләкин бу авыруны дәвалау өчен сиңа менә төрле дарулар биргәннәр, бөтенесен яхшы иттереп караганнар. Син аларны ичеп, шул даруларны ичеп яшим дип торсаң, дөрес әйткәннәр сиңа, син 1-2 елдан җыгылып үләсең. Бу авыру белән. Бу авыруны җиңү өчен бердән-бер шундый чара, ул йога хәрәкәтләрен ясау. Менә син йога буенча хезмәтләрне ал, китапларны укы. Синең организмдагы нинди мускул бар, кайда нинди мускул бар? Менә баштан колактан башлап шул мускулларын хәрәкәтләнерлек булсын. Менә шуны сойлап алып эшли башла. Минем белән анда чынлап та тагын 1-2 җитәкче шул теге обком больницасында ята идем, минем аларга да шулай дип әйтте инде, өйрәтте. Мин аны алып килдем, монда минем шундый дуслар бар, аларга да өйрәтәле дип. Алар аны бик тыңламадылар. Һәм шул традицион дару белән даруландылар да, чынлап та алар үлеп киттеләр. Хәзер инде сез ничә ел менә шушы... Мин бер үзем калдым, шушы даруларны, дару урынына шул йога хәрәкәтләрен өйрәнеп, шуларны ясау аркасында гына. Хәзер ничә ел менә бер үзлексез шушы күнегүләрне башкарасыз? Хәзер мин ул чагында миңа 40 яшь иде. Мин шундый троклар... Ярты гасырдан артык. Көндә калмый. Көндә калмый, һәр көнне мин әле дә шуларны ясыйм. Иртән торам да шул йога хәрәкәтләрен ясамыйча эшкә тотынганым юк, җылынганым юк. Менә шундый минем канга сыңды ул, минем гадәткә керде, һәм мин шуның белән яшим дип беләм. Менә Фатих абый, сез бит сугыш чоры баласы. Сугыш чоры баласы гына түгел, сезнең балачагыгыз, яшьлегегез сугыш чорына туры килгән буын вәкиле. Шулай бит, сез анда тегәле тәпи йөргән генә түгел, инде колхозның бөтен йөген тартып барган яшүсмер малай. Сезнең менә хезмәт биографиясында ягышмаса 1943-46 елларда Ютазы районының бер хуҗалыгында тимерче вазифасы дип язылган. Менә сезгә ул вакытта инде 15 яшьләр тирәсе, 15 яшьлек малайда тимерчедәге авыр тимер чүкечләрне күтәрерлек егәр бар идеме инде? Менә 15 яшьлек җегет шуны эшли аламы юкмы дип сорасаң, эшли алмый диләр. Ләкин мин инде менә әти бик яшьтән үлеп китте дә, мине әзрәк шул үзем йөрерлек, үземне карарлык булгач, минем әле әниләр, сеңелләр дә бар, әни бер үзе калды, ярдәм итәргә кирәк. Мин иң зурысы, менә шулай итеп, мин инде тигеләйме, булаймы, нәрсә эшләргә тиеш. Хезмәт хакы алырга тиеш. Хезмәт хакы. Шуның өчен мине башта көтүче итеп куйдылар, сарык көтүен. Мин сарык көтүчесе булып шактый узак эшләдем. Һәм шул сарык көтүчелегеннән китү, әнә шул тимерчелеккә күчү иде инде. Яшьтән үк теләсә нәрсәне ясыйм, теләсә нәрсәне эшлим. Бала вакыттан ук ни өчендер шулай булган инде. Менә шуның өчен мин колхоздагы нинди машина бар, чәчү машинасымы, уру машинасымы, кайсы булса да, менә шуларны инде белеп, шуларны төзәтү, шуларны эшләү, бөтенесе минем өстә иде. Шуның өчен мин үзеннән үзе тимерче булып киттем. Bütün нәрсәне төзәтәм, тимерче булдым. Менә шул як белән менә инде хәтта сугыш чорында
бүләкләүгә дә эләктем. Колхозчыларны бүләклиләр. Әйе. Шунда миңа яшь кенә килеш бүләк тә бирделәр. Ул бүләк минем иң беренче зур бүләгем санала, медаль инде ул. Иң зур һәм иң кадерледер инде. Әйе. Шул хезмәт өчен медале. Фатих абый, менә үзегез әйтмешли, авыр хезмәттә, тимерчелектә көтеп үскән авыл егете, авыл малаена укуын бетергәннән соң турыдан-туры Казан дәүләт университетының татар бүлегенә укырга барып керә. Менә сугыштан соңгы авыр еллар дип әйтик. Әле ниндидер тел кайгысы да юган, ул вакытта ул кадәр булмагандыр. Әдәбият, монда әле ашлы, туклы, өстен киенергә, ашарына, эшләренә кирәк. Сез шул чакта тел юнәлеше буенча киткәнсез. Менә шул тел юнәлеше буенча китү нәрсә сәбәп булды моңа? Укый башлауга чаклы әле бар шундый өлеш минем тормышта. Менә мин мәктәп безнең күрше авылда 8 километр. Мәктәпкә җәяү барырга кирәк, җәяү кайтырга кирәк. Минем кебек җегетләр, минем авылдашлар берсе дә укуны дәвам итмәделәр. Колхозда эшләп рәхәтләнеп йөрделәр. Мин инде колхозга шул бик кирәк булганда гына эшкә дә чыгам, миңа сүз әйтмиләр, чөнки мин яхшы укыйм. Аннан соң менә шушы уку барышында Кәрәкәшлегә йөрим бит инде 8 километрга. Көн сайын барам, 8 километр кайтам. Мин менә әле 92 яшемдә булсам да, әйбәт йөрим әле, менә шуларның дәвамыдыр дип уйлыйм. Шуларның дәвамы булырга мөмкин. Әйбәт йөрим әле, бер дә кыенсынганым юк ул йөрү мәсьәләсендә. Һәм йөрү ул гимнастиканың иң яхшы, иң файдалы бер түрі. Менә тел юнәлешенә кирип китү, тел юнәлешенә кирип китү булай булды. Сезнең гаиләдән килдеме ул, ниндидер укытучылар тәрбиясе булдымы? Юк. Ул булай булды. Мин инде 10-нчы сыйныфны бетердем дә, я физикадан, я химиядан югары уку йортына керергә дип Казанга киттек. Казанга бардык, керер кеше юк. Шулай да безнең белән бергә укыган бер җегет, ул инде Татар китап нәшренең директоры да булды, Гараф Низаметдинов дигән. Менә ул безне алып китте һәм үзенең авылдашы, үзенең бераз ерак кына туганы булган Махьянов дигән кешеләргә алып керде. Юк бит андай, каян барасың. Шулай кердек. Шунда кунарга калдырды Махьянов, ул Кәрәкәшле җегете. Ул чагында ул эшләйдери, ана шул Татар китап нәшриятының баш редакторы булып, шулай алып керде дә, менә йоклады анда, торгач сораштыра инде. Сез кайда, нәрсәгә, нинди юнәлешләр буенча киләсез? Без һәрберебез дә үзебезнең юнәлешләрне әйтеп чыктык. Менә шундый имтихан биреп, вузларга керәбез дип. Шуннан ул әйтте, сез берегез дә үзегез шунда керәм дигән вузга, мин инде университетка математика бүлегенә керергә тиешем. Башкалар башка ергә. Бер җиргә дә кермисез. Мин сезне хәзер алып китәм бер университетның бер бүлегенә һәм шунда барыгыз да кирип укырсыз. Бу шундый бүлек. Менә 44-нче елда гына шушы яңа ачылган бүлек. Татар теле һәм әдәбияты бүлеген ачтылар университетта. Менә шул бүлектә Татарстанга кирәкле кадрлар әзерләргә тиеш безнең хөкүмәт. Менә шунда алып барам сезне, бөтенлегезне дә. Безне тезеп утыртты да, гаризаларны яздыртты.
әйтеп, гаризаларын яздык. Шуннан соң безнең белән ул университетка китте дә, университетта анда кабул итү комиссиясе белән сөйләшеп, чыгып, безне шунда алып керде дә, гаризаларны әйтеп яздырды да, менә шунда керәсе дип шулай иттереп, шунда бу җегетләрне алыгыз, әйбәт җегетләр дип мактап калдырды. Ягъни сезнең математик булам дигән хыяллар, математик я физик, химик булырга тиеш. Менә шул хыяллар шунда җимерелде дип әйтүләр дөрес түгел, үзгәрде. Бәлки яхшы якка үзгәргәндер тормыш өчен. Siz соңрак менә анализ биреп карадыгызмы? Бу факультетка кирип мин ялгышмаганмын дип. Мин бик күп уйландыгызмы ул турыда? Бик күп уйланырга туры килде, чөнки сорау бирүчеләр күп булды. Ничек инде сез шулай дип киткән идегез, шунда кирип укыдыгыз. Менә шунда инде мин үземнең мисалны китереп, шушы үсеш кадр буларак үсү төрле эшләрдә эшләүләрне китереп, сөйләп бирергә туры килде. Мин инде бәлки ялгыш та булгандыр, ләкин булай тормышның үзе белән чагыштырып әйткәндә ялгыш булмады дип уйлыйм. Мин шунда кирип, менә шулай эшләү барышында үземнең тырышлык белән инде шактый үсәргә туры килде. Мирфат ага, менә сезнең менә мөгаен шушы тормыштагы менә шушы очраклылык дип әйтик инде, һәм ул бит әле сез инде галим булып эшчәнлек алып бара башлагач, тел белгече, филолог булып, тагын бер кат кабатлана түгелме? Сез бит филолог буларак тарих белән дә параллель рәвештә кызыксына башлыйсыз. Һәм тарихи китаплар, фәнни китаплар язасыз. Ягъни филолог, тарихчылар алар бит бик сирәк кешеләр, андый галимнәр. Ни өчен алайсам сез менә филологтан тагын тарих юнәлешенә кирип киттегез? Нәрсә сәбәп булды? Нәрсә тәрәде сезне? Мин сезгә бер нәрсә әйтим әле. Бу тыңлаучыларга да кирәк булырга мөмкин. Менә безнең татар халкының тарихы дигән китапны язган тарихчы юк. Бары минем тарафтан гына язылган татар халкы тарихы дигән китап бер 4-5 мәртәбә чыкты инде. Һәм хәзердә менә мин эшләп утырам, шушы татар халкының тарихын инде тулысынча язарга. Тулысынча язылган инде ул тирәнрәк итеп язарга дигән сүз инде. Менә шушы китапны язу мине тарихчы итте. Тарихчы итте мине тел галиме буларак та. Менә тарих язучылар арасында татар тарихын формулашу чорыннан башлап хәзерге чорга чаклы карап барган кеше юк. Бары мин шул тел галиме буларак тел үсешен шулай тарих белән бәйләп башыннан ахырына чаклы җырып чыктым инде. Сезне менә тарихчылар даирәсе дип әйтик. Татар тарихчылары даирәсе, рус һәм башка милләт тарихчылары даирәсе, менә сезнең хезмәтләрне алар ничек кабул иттеләр? Алай каршылыклар булмый калмагандыр. Каршылыклар булмады. Чөнки тарихчылар алар диге тел материалларында, башка материалларында кешегә күрсәтерлек итеп файдалана белмиләр, аларның үзләренең юлы бар. Ә мин инде тел материалларыннан чыгып, халыкның шушы үсеш тарихын ачыграк күрсәтергә тырыштым. Шул ягы белән минем тарих китапларын булай тарихчылар да уңай кабул иттеләр. Менә барбер кайбер тарихчылар арасында сезнең фикерләр белән, сезнең ачышлар, гипотезалар белән килешмәүчеләр дә бар. Шулай бит инде, анысы да бар. Ягъни сез булырга да тиеш. Сез тарихка кирип китеп, үзенә күрә бер менә яңалык ачтыгыз дип әйтергә кирәк, һәм традицион тарихи күзаллауларны җимереп, башка төрле яссылыкка күчердегез. Мәсәлән, бер генә фразыгызны әйтеп китим әле.
Biz татар түгел, кусаннар, Кыпчак телендә сөйләшүче акхуннар. Аларның тарихы Булгарныкыннан да бурынгырак. Димәк, без татар, монгол кабиләләренә дә карамыйбыз, татарларның бернинди катнашы юк. Без Алтай җирләреннән дә күченеп килмәгән. Һәм инде халыкларның бөек күчеше дигән теорияда ул сезнең караштан уйдырма гына. Уйдырма. Ягъни безнең кешеләр күчеп йөрмәгәннәр. Эшләргә кирәк. Гаиләсен туйдырырга кирәк. Материал байлыклар ясарга кирәк. Ул күчеп йөри башласа, нәрсә эшләсен? Күчеп йөрү теориясе гомумән дөрес түгел. Халык буларак күчеп йөрмәгәннәр. Оннан соң менә безнең халыкның үз атамасы. Һәрбер халыкны тарихын язганда тарихның үз атамасын, халык үзен ичигатый, үзен. Безнең халкыбыз үзен сүн дип йөртә. Һәм без шул борынгы китапларга да, борынгы язмаларга да сүн буларак кирип калганбыз. Менә бу сүн проблемасы безне аңламау, ялгыш сүзләрне ялгыш аңлау аркасында башка җиргә алып киткән. Менә сүн. Ку сүннәр без. Ку сүн. Татарның үз термине әйткәндә. Ягъни төп сүннәр. Сүн халкы. Сүн халкы. Әйе. Татар атамасы инде ул әле соңрак, әйе. Барлыкка килә. Ку сүн не шушы әкренә ку сүн буларак ул Кусан. Якын булгач, уйлый башлагандар, бу Кусан икән. Без шул Кусаннар икән, Казаннар икән без. Казан дигән сүздә шул Кусан сүзеннән ялгыш чыккан сүз генә. Сүннәр без, Кусаннар. Тагын бер фикерегезне әйтеп китим әле, Мирфат абый, менә бу моннан 4 ел элек биргән интервьюгызда алдым. Татар исеме татар халкы үсешен тоткарлый. Дисез дә ни өчен? Көнчыгыш һәм көнбатыш халыклары тарихын алып карагыз. Аларның барысында да татарны артта калган итеп саныйлар. Балалар мәктәптән кайта да, минем татар буласым килми дип әйтә. Менә бу фикерләрегезне бераз сызыклап китсәгез иде, ачыклап. Чынлап та татар дигән сүз bütün халыклар арасында да татар кешесе, татар дигән кеше түбән кеше санала, чөнки ул тар сүзеннән чыккан, тартар. Тартар ул тамух кешеләре дигән сүз. Менә безне үзебезне татар дип язабыз да, Европага чыксаң безне аларда татар дигән сүз юк, тартар сүзе генә бар. Менә шул тартар сүзен алар китереп куялар да, менә булар тартар икән дип, Европа кешеләре тартар сүзен теге яшьтән үк белеп үсә. Чөнки тартар дигән сүз аларда актив кулланыла. Ул тамух кешеләре. Янәсе булай булган аларның уйларынча. Кешеләр менә үләләр, аларны җиргә күмәләр. Җир астында бу тартарлар тереләләр һәм җир асты җәмгыяте төзиләр. Җир асты җәмгыяте төзеп, алар кешелек алып бара торган bütün хуҗалык эшләрен алып баралар. Менә шулай итеп, алар инде шул тартарлар, Европа кешеләре, шул тартарлар безнең тормышны алып барганнар икән. Туктатмыйча. Һәм менә шул тартарлар дип язу, без үзебезнең тарихта татар дип язабыз да үзебезне, алар безне бер вакытта татар дип язмый. Тартар дип яза. Тагын бер сезнең фәнни ачышыгыз дип әйтергә кирәк, бу тарихчы буларак, татар милләте Казан алынгач мишәрләр белән Кусанны бер халык дип санаудан башланган. Шулай, мишәрләр алар Булгарның нәсел дәвамчылары.
Bizim бит инде кайбер тарихчыларыбыз Булгарның нәсел дәвамчылары алар чуашлар, фин-угры халыклары булган дип. Сез үзегезнең фәнни ачышларыгызда Булгарларны чуаш телле түгел, төрки телле халык булганлыгын исбатлаган кеше һәм шуның белән урыс һәм чуаш галимнәре арасында үзегезгә карата шактый тәнкыйть итә алгансыз. Шулай менә бу версия бүгенге көндә дә бу үстен саналамы сезнеке? Алар аны кабул иттеләр. Менә мин сезгә үземнең аптырган бер нәрсәне әйтим әле. Мин инде чуашлар, Булгарлардан киләбез без дип сөйләүләренә каршы бик күп дәлилләр китереп, аларга каршы бик күп яздым. Һәм аларның шын дошманы булырга тиеш идем. Ләкин чуашлар минем дуслар. Бергә эшлибез без алар белән, бергә менә бу татар тарихында, чуаш тарихында бергә тикшерәбез. Һәм алар белән бергә эшләү мине алар белән дус итте. Алар мине бер вакытта да хурлаганнары юк. Менә бу чуашларны теге Булгарлар белән бәйләүгә каршы килә дип. Мин инде аларга да ачыктан-ачык әйтәм. Алар белән сөйләшәм һәм аларда хәзерге көндә чуаш академиясендә Булгарлардан чуашлар формалашкан дигән теория битеп бара. Мирфат абый, сез менә кайбер тарихчыларны евроцентризмда гаеплисез. Ягъни аларның менә ачышлары, аларның алып барган фикер сүрешләре менә шушы Европа галимнәренең басымы тәэсире аркасында барлыкка килә. Менә ул тарихчылар кемнәр алар? Алар күпме алар? Алар бездә бармы? Ягъни бу сезнең әйтсәң инде бу шир бүгенге көндә яшиме? Бу бүгенге көндә дә яши торган шир, чөнки әзрәк татар тәэсиреннән чыгып китсә тарихчы, ул Европа тарихчыларына ияреп китә һәм Европа-центризмга үзеннән үзе ияреп китә дигән сүз. Алар инде чынлап та менә Европа ул бары әнә шул тартарлардан гына тора һәм без Европалылар әйтәләр инде, без шул тартар буларак шушы Европаны үзебез үстергәнбез һәм безнең үсешкә яңадан өстәп тартарлар килеп катнашалар. Һәм без ул безнең тарихыбызга килгән тартарлар, алар безнең җирне алу өчен генә киләләр. Җир алу өчен килмәсеннәр, алар безгә кирәк түгел дип шул тартарларны башка халыкларны инде тәнкыйтьләр бик каты. Менә бу европа-центризмны соңгы елларда рус тарихчыларда бик нык тәнкыйтьләп шушы европа-центризмга каршы чыга башладылар. Европа-центризм ул Европада гына шушы тарихи карашлар формалашкан, чөнки алар гына тарих төзергә сәләтле халык. Башкаларның сәләтләре юк. Без инде менә узган гасырның 80нче елларыннан башлап безнең татар җәмәгатьчелеге, бигрәк тә галимнәр арасында, интеллигентлар арасында милли университет булдыру теләге һәм хыялы белән янып яшәдек. Һәм әле ул аның шатлыклары бүгендә бар, яши. Ялгышмасам, 90нчы еллар башында читтән торып, ничектер әле бер анда укуларда оештырып алдылар булса кирәк, менә милли университет дип инде. Менә сез шәхсән менә бу милли вуз проекты ул реаль проект түгел дип саныйсыз? Мин шулай саныйм, чөнки күренеп тора, әгәр дә бөтен фәннәрне яхшылап укытып тәрбияләп чыгарам дисәң белгечләрне, онда бер татар тел белән, төрки тел белән генә барып чыгып булмый. Аларны барыбер халыкара күләмдә бөтен проблемаларны күтәрерлек һәм шул европа-центризмга каршы торырлык итеп татар телендә билгеле өйрәтеп, рус телендә, чит телләрендә өйрәтеп,
шундый шын белгеч итеп чыгарга кирәк. Шундый белгечләр генә шын мәгънәсендә менә тарихыбызны төзи алалар, тарихыбызны башкаларга аңлата алалар. Ягъни беренче чиратта күп телле, полилингваль дип әйтик. Нәкъ менә бүгенге көндә безнең республикада Минтимер Шәрипович җитәкчелегендә ачыла башлаган. Бу шуның бер нигезе дип әйтергә буламы? Шуның башлангычы иде. Әле Минтимер Шәриповичның бу теориясе чыкканчы без аны бик күп еллар шул пропагандаладык һәм шул юнәлештә кешеләрне тәрбияләргә тырыштык югары йортларында. Сезнең хезмәт биографиягыздагы тагын бер баскычка игътибар итмәй мөмкин түгел, чөнки ул елларда сез менә бу биографиягызда иң күп, иң узак вакытлы идарә иткән чорыгыз ул Казан дәүләт педагогия институтының ректорлык вазифасы. Ялгышмасам 20 елга якын. Бүген инде бу вуз 20 елдан артык ректор булдым мин анда. Бүген бу вуз инде башка форматта эшли, башка форматта ул юкка чыгарылды һәм Казан Федераль университеты кысаларында аерым институт буларак. Сез менә шушындай вузны җитәкләгән галим һәм ректор буларак нәрсә дип әйтерсез? Без педагогия институтыннан менә шушындай формага китереп, без оттыкмы, әллә оттырдыкмы? Минем уемча мондый менә безнең шушы кешеләрне укытып чыгаруда педагогия институты шушы юнәлешне башлап җибәрде. Әйтергә кирәк, барлык студентларына чит телене, рус телен белүгенә түгел, татар телендә өйрәтү, татар телен программага кертү һәм татар телен белгән кадрлар белән университетны байыту. Менә шул юнәлештә мин үземнең бу педагогия институтында эшләгән чорымны бик сагынып искаласызмы? Зур нәтиҗәле чор дип саныйм һәм шулай булды да ул, чөнки безнең педагогия институтын Мәскәүнең РСФСР Министрлар Советы төрле өлкәләрдән, барлык өлкәләрдән кешеләрне китереп тикшерде һәм шуны Министрлар Советы да аерым карады һәм Министрлар Советының карары бар. Безнең менә шушы институтның тәҗрибәсен барлык Россиянең барлык шул педагогия институтларына кертергә һәм мөмкин булса чит илләргә дә шушы тәҗрибәне тәкъдим итәргә дип. Бу карар зур карар иде ул инде шушы РСФСРда бик зур бер яшьләрне тәрбияләү мәсьәләсен хәл итә торган проблема итеп кабул ителде һәм хәзердә ул шулай бара. Ул карарларны без бераз оныттык инде. Хәзер башка терминдар белән сөйләшәбез, ләкин барыбер аның эчтәлеге әнә шул балаларны тәрбияләү. Балаларны тәрбияләү. Безнең анда төп басым ясалды безнең институтта. Нәрсә иң яхшы? Без үзебезнең институтта иңлек абитуриентларны әзерләү системасын керттек. Абитуриентларны ул мәктәпләреннән әзерләмәсәң, алар бит институтны бетергәч авылга барырга тиешләр. Авылга баруны җиңеләйтү һәм авылда эшләүне әнә шул университетка педагогика керергә теләүчеләрне тәрбияләү чорыннан башладык без. Менә шул як хәзердә ул таныла, ләкин аны шул ашыктан ашык теге бер юнәлеш итеп карап тормыйлар инде. Бераз оныттылар.
Менә без акрынлап үзеннән-үзе мәктәп, тәрбия һәм тел мәсьәләләренә килеп кердек. Әйтегез әле, менә бердәм дәүләт имтиханы дигән төшенчә бар бит инде. Төшенчә генә түгел, бик зур эш. Бүгенге көндә кайбер галимнәр авызыннан да, милли мәгарифне алга сөрүче педагоглар авызыннан да ишетергә туры килә. Бу бердәм дәүләт имтиханы татар теленең үсешенә бик нык аяк чалды дип. Сез нинди фикердә һәм бу хәлне әле үзгәртергә мөмкинме безнең өчен? Әллә инде поезд киттеме? Юк, поезд китте дип әйтергә дә була кайбер кешеләр өчен. Ләкин поезд китми, китмәскә тиеш. Әгәр дә без чын мәгънәсендә шул халыкны тәрбияләргә телибез икән, бу юнәлеш беренче планда тора хәзердә. Беренче планда тора. Һәм аны хурлаучылар да бар, ләкин хурлаучылар да шул юнәлештә эшли. Шул юнәлештә эшләмәсәң, инде синең тәрбияләп чыгарган укытучыларыңны эшкә дә алмаска мөмкиннәр. Яхшы тәрбияләмәгән дип, дөрес тәрбияләнмәгән дип. Сез күп еллар дәвамында татар мәктәпләре һәм башка рус телле мәктәпләр өчен татар телен укыту методикасын булдырган, кулланма әсбаплар эшләгән галимнәребезнең берсе. Сезнең китапларыгыз аркылы татар теленең матурлыгын, эшкәлеген берничә буын, бик күп буыннар укып үстеләр. Бүгенге көндә менә сезнең методикага ихтыяҗ бармы әле? Сез моның белән кызыксынасызмы? Мин моның белән кызыксынып торам. Минем бер укучым Николай Максимов дигән кешене беләсез инде. Ул татарча өйрәтергә менә шул бергә башладык без аның белән. Bütün фәнни эшләрне сөйләм системасын булдырудан башладык. Менә шул сөйләм системасын тәртипкә китерәм дип, ул менә русларны да хәзер шул сөйләм системасына якын килә, бик тиз якын китерә һәм бер курс үткәндә, бер ел эчендә урыс балаларын татарчага өйрәтеп чыгара. Шул ягыннан аны инде бик күтәреп алдылар, мактадылар. Менә хәзер безнең тел мәсьәләсен алып баручы җитәкчеләребез дә әнә шул Максимов методын яклап, Максимовның үзен яклап, әнә шул телгә сөйләшергә өйрәтү. Телне булай, аның грамматикасын, фонетикасын өйрәтеп кенә, мактап кына булмый, аны тел өйрәтәсең икән, телдә сөйләшергә өйрәнсен. Менә шул проблема хәзерге көндә дә беренче планда тора, һәм шуны минем укучым шул Максимов Николай алып бара инде. Аның ул юнәлешен безнең зур җитәкчеләребез дә белә. Ягъни сез аның методикасын бүгенге көндә рус телле аудиторияда татар теленә өйрәтүдә иң алдынгы һәм камил методикаларның берсе дип саныйсыз. Чөнки нәтиҗәле. Бер елда инде алар яхшылап татарча сөйләшергә өйрәнеп чыгалар. Шулай да менә безнең бит инде тел белән бәйле проблемалар килеп туганнан соң, аның бер җитешсезлеге итеп, мәктәпләрдә татар телен укыту методикасының бик камил булмавын атадылар. Ни өчен менә без шул хәлгә килдек дип әйтик? Менә шушы мәктәпләрдә татар телен укыту методикасының камил булмавын бетерергә тырышабыз инде. Һәм шул юнәлештә мин менә бу Максимовны әзерләдем дә, ул шушы проблемага кереп китте һәм шул мәктәпләрдә бу проблеманы яңа баскычка күтәрде һәм шул гына алып бара. Башкалар кереп китә алмыйлар, башкалар ул эшне эшли алмыйлар. Ни өчен? Сәбәп нидә? Сәбәп нидә? Сөйләшергә өйрәтү, ул телнең грамматикасын, телнең фонетикасын өйрәтү түгел бит, анда сөйләшә белергә кирәк.
Менә шул сөйләшә белүне ул Максимов шын мәгънәсендә сөйләшүдән башлый. Сөйләшүдән. Сөйләшүгә аркылы алып кирип китә һәм сөйләмдә өйрәнәләр. Сөйләмне өйрәнгәч инде аның грамматикасы, фонетикасы үзеннән үзе килә. Ягъни әлемдә теге татар теленең бөтен нечкәлекләрен белү генә җитми, иң мөһиме менә шушы сөйләшергә өйрәтү методикасын. Нечкәлекләрен белгәнче әле аны өйрәнергә кирәк. Сөйләшә белергә кирәк. Бөек Британияның үлә баручы телләр җәмгыяте бар икән. Һәм менә шушы җәмгыять юкка чыгучы телләр исемлегенә татар телен һәм рус телен дә керткән. Бар шундыйларда. Мин инде ярый татар теле рус теле белән чагыштырганда күпкә аз санда файдаланыла. Рус теленнән инде куркыныч яный. Ул Британия галимнәре зур милләтләр белән эшләтәләр. Алар өчен синең татар телең бармы, юкмы? Аның ише татар теле дәрәҗәсен төшеп тормыйлар алар. Ничек кергән әле монда? Ул әнә шул алар мәсәлән нидә Америка материгында ничек итеп телләрне өйрәтүне куярга кирәк. Телләрне өйрәтүне. Онда булай аерым әйткәндә безнең файдага менә шул төрки телләр проблемасы да килеп баса. Төрки телләр проблемасы. Чөнки менә Америка индеецлары телендә төрки сүзләр бар дип язып чыгалар. Инде безнең тикшерүләр күрсәтте, ул төрки сүзләр бар түгел, алар төрки нигезендә формалашканнар. Төрки нигезендә. Моннан 80,000 еллар элек бер академик исемен оныттым әле, менә шул рус академик инде аның язуына караганда менә шушы Америка материгына сөйләү теле шулай бик борынгыдан кергән һәм шушы сөйләү теле аркылы Америка индеецлары шул чорның телен яхшы өйрәнгәннәр. Монда хәтта улай аның әйтүенә караганда төрки телләрдә шул чорда ук кулланылган. Сез үзегезнең фәнни эшчәнлек барышында 100дән артык китап иҗат иткәнсез, язгансыз шулай бит инде. Фәнни хезмәтләр. Ялышмасам, шуның беренчесе 1958 елда ук дөнья күргән булган. Менә бүгенге көндә инде менә шушы яшьтә гыйльми хезмәтләр белән шөгыльләнергә әле дәрәҗәгез, көчегез бармы? Шөгыльләнәсезме? Нәрсәләр белән кызыксынасыз бүгенге көндә? Һәм сезнең әгәр дә ул хезмәтләрегез булса, аларга ихтыяҗ бармы? Дәреслекләр проблемасы бар бит. Мин татар теле дәреслекләрен төзү буенча иң күп эшләгән галим дип әйтергә мөмкин. Чөнки мин инде 60-нчы еллардан башлап 19-нчы гасырның 60-нчы елларынан башлап әнә шул дәреслекләрне мин төзеп килдем һәм минем белән шул Николай Максимов дәреслекләр төзүгә катнашты. Хәзерге көндә менә дәреслекләр, безнең дәреслекләрдән башка да дәреслекләр төзелде. Ләкин әле Николай Максимов кайтып әйтте миңа, ул Сибир татарлары арасына барган иде шул укыту проблемалары буенча. Онда әйткәннәр безгә шул Максимов һәм Зәкиев төзегән дәреслекләрне яңадан кайтарырга кирәк, шулар белән эшләдек. Алар белән эшләүе җиңел, дөрес, башка дәреслекләргә керә алмыйбыз дип әйткәннәр янәсе. Менә шуны кайтып әйтте ул миңа. Ярый инде таныгач дип мин әзгә шул минем дә күңел булып китте инде. Әйтегез әле, менә
Бәлки миңа гына шулай тоела микән, дөнья масштабында танылу алган галимнәрнең күпчелеген төгәл фәннәр белән шөгыльләнүче галимнәр тәшкил итә. Шулай. Менә филологлар, дип әйтик, тел белгечләре, тарихчылар арасында андый исемнәр бик яңгырамый. Ни өчен дигәндә, мин анализлап карадым да, төгәл фәннәрдә анда бер ачыш ясада, аны инде беркем инкар итә алмый, ул еллар буе, гасырлар буе дәвам итә. Телдә үсеш бара, тарихта үзгәрешләр бара, төрле тәэсирләр, төрле гипотеза, фикерләр, һәм дә бер генә галимне аерып күрсәтү авыр. Менә гуманитар юнәлештәге галимнәргә үзләренең хезмәтләрен дөнья масштабында таныту ни дәрәҗәдә катлаулы һәм авыр, һәм аларга иң югары бәяне кем бирә ала? Оларга иң югары бәя биреп утыручы да юк, минемчә, бирергә тырышучы да юк. Һәм андый бәяне бирү, ул бер галимне күтәрү, икенчесен түбәләргә төшерү, шул тавыш чыгару өчен генә кирәк. Андый нәрсә бар ул. Андый нәрсәне инде безнең рус галимнәре дә әйбәт куялар. Милли телләрне, милли телләрнең дәреслекләрен, грамматикаларын юкка чыгару, ул телләрне әкренләп шул тормыш үзеннән үзе йота дип санау, менә бу безнең төп проблеманы алып баручы галимнәрдә, рус теле, чит тел галимнәрендә нык алга куелган, һәм шулай баралар да алар. Без инде шуларга каршы көрәшергә тырышабыз, ләкин безнең көчебез җитәрлек түгел, алар бик күп, алар инде төрле җитәкче урыннарда да күп утыралар. Димәк, монда административ ресурс та басыласы. Әкрен генә алар белән бәхәсләшү процессы бара. Безнең бигрәк тә төрки халыкларында аксакал дигән бик матур сүз бар. Ул сүз матур гына түгел, ул тирән мәгънәгә ия сүз. Инде безнең хәтта республикада аксакаллар шурасы да эшләп килә. Аксакал инде ул гаиләдә аксакал, җәмгыятьтә, ниндидер бер даирәдә аксакаллар. Менә сез үзегезне гаиләдән тыш, менә шушы татар җәмәгатьчелегендә, татар дөньясында үзегезне ни дәрәҗәдә аксакал итеп саныйсыз, һәм сезне ни дәрәҗәдә аксакал итеп таныйлар, һәм ни дәрәҗәдә сезгә бүгенге көндә киңәш табышка киләләр? Киңәш табыш дигәннән, киңәш табышка килүчеләр күп, һәм безнең хезмәтләрне файдаланып, яңа хезмәтләр язучылар да бик күп. Минем менә үзем язган проблемалар минем 1900-дән артык. Андый күп хезмәт язган кеше юк, күренми. 1000 тирәсе язылса, ул бик зур була инде. 500-600 хезмәт язса да, кешеләр шундый күп язган саналалар. Булай мине таныйлармы, юкмы дип кызыксынып йөргәнем юк минем. Ул таныйлармы, юкмы дип кызыксынып йөрү, үзе әкренләп үзеңне артка таба тәгәрәтү була. Чөнки син үзеңне мактый алмыйсың. Башкалар мактыймы, хурлыймы, хурлаганнарына җавап бирә алмыйсың. Үзең бит инде үзеңә дисә. Менә шул ягы бар. Ул инде үзең турында сөйләүгә күчкәч, теге үсешнең соңгы өлешенә күчкән дигән сүз. Фатих абый, бик зур рәхмәт сезгә менә шундый эчтәлекле, җылы әңгәмәгез өчен. Әле тормышның бу соңгы этабы түгел, сезгә сәламәт акыл, сәламәттән дә биреп, озак еллар якыннарыгызны һәм дә татар дөньясын, татар җәмәгатьчелеген куандырып, шатландырып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Шулай булса бик риза булырбыз. Рәхмәт сезгә.